Буа кызлары сезге Буа районы Кайынлык авылында Сарык янынан юрган сыру проектын тәкъдим итә. Илге кинге тынычлык берип Кудайым. Шушы сарык жыннарынан исен сой журганнар сырыгы насип булсын инде. Я Рабби бар Кудайым, я Рабби тынычлыклар бир. Хайваннар исен булсын, үзебез исен булыйк Кудайым. Мына инде матур җейләр җитте. Эй, субханалла, машалла. Малай, безнең эшләр күп әле. Бу җыннарны алгач, әле буларны урнаштырасы бар, жуарга кирәк. Кайнатырга кирәк, тетерге кирәк. Bunuşkalarını görebildik malay. Yurganlar kutlap koyarga indi. Allah tilese. Elgirgen gine misin indi? Elgirgen nasip bulsun. Eliklerim bitin şulay. Baylarça bilgenler. Matur ettirip. Bizde şu cilaların taşlanması kaldı malay. Balalarga da etip kaldırıga, kutlap da kaldırıga. Jurganның, сарык җанның сәламәтлеккә бик каты файдасы бар. Аны бит әле язгы җанны менә тезләр авыртканда, анда әле шырнап куялар. Язгы җанны. Теге алган жагы белән. Теге тиридән алган жагы белән. Аннан шытырлы белән шырнап, шул тәңгәлеккә бәйләп яталар. Менә дигән шифа инде. Шифасы бар. Язгы җанны түлкә. Аның теге юылмаган, нитмәгән Olgan kiyigine kerak. Менә бу юрган сырганда да шул язгы җын кулланасыз инде. Бу язгы җынны кызгалабыз. Көзгә җын кыска бит ул. Әйе. Көзгә җын кыска. Мосын инде язгачтан яхшы инде. Аны яхшы итеп җуалар, кайнатып җуалар, кайнатырга кирәк, обидәтәлне. Кайнатмыйча булмый. Менә шундый эшләр башкарып ятабыз без. Әйбәт. Subhanallah, bik matur. Kızlar jilekler kaynatıp bitirgensizdir indi. Jilekte kaynattık. Barlığan da kaynattık. Almadan kaybettiler ya sisi var mı? Şu arada yurganda sırasız mı? Kapıda yasınız. Elgirler indi sizgizey mi? Jilek bit üzü bizde, hava başında. Mine eybet. Subhanallah. Siz eli kış günü klubga jıyılıp bik matır etip yurgan sırasız şeyler işe. Siz indi kaplar bilen. İyi, Allah'a şükür. Buldurasız bik matır bik eybet. Subhanallah. Bik eybet. Biz medeniyet hizmetkarları bir neçe yıl etdi mene özümüzün Tatar halkının yuğala barışı, saklanıp gelgen gırıf adetlerin яңартып, халыкка күрсәтү өстендә эшләп киләбез. Аулак өйгә килгән кешеләр менә җын җирләп, кем носки бәйләй, кем дә булса чигү эшләр белән шөгыльләнеп утыра иде. Һәм инде безгә яңа гына менә ният туды. Без инде уйлап карадык, сарык җыныннан юрган сырып карарга. Һәм инде моның эше бик тә күп булуга карамастан, без моны җиңеп чыктык. Яз башланганда без тотынабыз бу эшкә. Demek sarık jının aludan iş başlana. İn birinci biz sarık jının alabız, jınını saylap ayırabız. Şundan sonra indi bir neçe gün salkın suğa tıgıp durabız jınını eybetlep, yaxşı ittirip kaynar suda juvup, kaynatıp kiptireriz. Kiptirgenden sonra birge kiş oturup jınını tarap, näqtemne yurgan sırırlık itip ezirlep koyabız. Bizning indi her daimi avul klubuna jiri торган folklor kızlarыбыз бар. Şular bilen birgelep җәй уртасында матур бәйрәм оештырабыз. Әлбәттә авылак ил күренеше иттереп. Халык килә, халык кагыла, кемнәрдер илкән буыннан җурган сыралар, кемнәрдер кичке уеннар башкара.